чарайштырасыбыз килде. Әйе без casual, ягъни көндәлек өчен тегәбез киемнәрне. Һәм монда натураль тукымаларның шундый ягы бар, алар бөгәрләнә торган чөнки. Ул бик уңайсыз көндәлектә кием. Ләкин менә шушы урталыкны табып, натураль булсын да көндәлектә дә үзенең формасын тотарлык шундый материалларны гына без эзләп табабыз. Әлбәттә кибете дә, интернет кибете дә, әлбәттә ярминкәләрдә катнашу, фестивальләрдә катнашу. Без Этнодар бәйгесенә уздык, мәсәлән, бөтен Россия дизайнерлар конкурсы бәйгесенә үттек. Карарбыз Казанда 26 көнне нәтиҗәсе билгеле булачак. Әмма дә минем оештыручы буларак беренче чиратта бу проектның авторы буларак, авторларның берсе буларак төп максатым менә дизайнерларыбызга, мастерларга мөмкинлекләр тудыру. Без әлегә башлап кына җибәрдек бу юнәлештә, оештыру эшләре дә әле башлангыч рәвештә генә бара. Әмма дә ләкин бу өлкәгә әкренләп дизайнер буларак Рөстәм Исхаковны, Надежда Аюпованың коллекцияларын бергәләп әзерләп һәм мөмкинлекләр тудырып, Россия күләм әйтик, Мәскәү мода атналыгын да тәкъдим итү. Әгәр дә инде халык тарафыннан этник татарча милли элементлар кабул ителә икән, бәлки дөнья күләм дәрәҗәгә дә күтәрү максатлары бар. Повседневный тормышта менә мондый күлмәкләрне кияргә әлбәттә мөмкинчелек хәзерге көндә бар. Җиңел костюмнар булырга тиеш. Менә тиздән җәй башлана. Җәйдә рәхәтләнеп кызларга матур киемнәр белән җиңел генә күлмәкләр җитми миңа калса. Безнең Казанда яки Россиядә casual гына эшләү җитми. Именно үзенчәлек белән кирәк. Мәсәлән, миллилек, юшә үстенрәк.